إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барлык мактауларыбыз бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм йөрәкләребезнең турыннан чыккан салават шәрифләребез бүтән галәмгә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына һәм бар аңар ияргә тырышкан барча булган мөмин мусульман кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, без үзебезнең тормышыбызда бик күп бәрәкәт дигән сүзне ишетәбез. Кайберләребез яхшылык эшләсә баракаллаху фик, Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен, тормышыңа бәрәкәт бирсен дигән сүзләрне әйтәбез. Ләкин күп кеше ул сүзнең мәгънәсен аңлап бетерми. Чөнки ул безнең өчен чит сүз, ягъни ул гарәп сүзе. Һәм диндә аның кулланышы нинди мәгънә бирә? Һәм әгәр дәген аның мәгънәсенә төшенсәк, ничек итеп тормышыбызны бәрәкәтле итә алабыз? Менә шуның турында кыска гына сөйләп китәсем килә. Иң беренче, бәрәкәт сүзнең барака дигән сүз асылда ул дия утыру мәгънәсен бирә. Ягъни дия утырса, яки берәр җирдә су җыелса, барака дип әйтелә. Ягъни шуңа күрә барака дигәннең асыл мәгънәсе ул бер әйбернең бер җирдә булуы, күп булуы, даими булуы. Икенче бер мәгънәсе аның артуы. Шуңа күрә кайчан кеше сиңа баракаллаху фик, Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен. Ягъни шушы эшенне арттырып бирсен, шушы эшендә бәрәкәтле булсын, ягъни артсын һәм нык булсын, даими булсын дигән мәгънә бирә. Аннары ул кешегә әгәр дәген сиңа ул кеше баракаллаху фик дип әйтсә, аңар җавап бирәсен шулай ук. Галимнәр әйтәр: "Ва анта фика баракаллах." Ягъни сиңа дагын Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип җавап кайтару хәерле санала. Әмма ләкин берәр эштә, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дәген бер яхшы әйберне күрсәгез, күз тимәсен өчен бәрәкәт теләгез" дип әйтә. Шуңа күрә мәсәлән сабый балага күз тиюен теләмәсән, яки бер кешенең йортына, яки бер кешенең машинасына күз тиюне теләмәсән, аңар баракалла дип әйтергә кирәк. Баракалла, ягъни Аллаһ Тәгалә арттырып бирсен, Аллаһ Тәгалә сакласын, Аллаһ Тәгалә шушы хәерле әйберне бәрәкәтле кылсын, ягъни даимлы кылсын дигән теләк теләү сөннәт санала. Шул вакытта син күздән саклыйсың, ягъни яман күздән шул вакытта саклана. Аннары, әгәр дәген без теләсәк, үзебезнең тормышыбызда бәрәкәтле булуын, үзебезнең балаларыбыз бәрәкәтле булуын, үзебезнең кәсебебез, акчабыз, малыбыз бәрәкәтле булуын теләсәк, нинди эшләр эшләргә кирәк? Әгәр дәген без Коръәнгә карасак, Коръән Кәримдә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Валау анна әһлел кура аману ваттақау, лафатахна алейхим баракатин минас самаи вал ард." Әгәр дәген шәһәр әһелләре, авыл әһелләре иман китерсәләр һәм тақва булсалар, без аларга күкнең һәм җирнең бәрәкәтләрен ачыр идек дип әйтә. Күктән бәрәкәт иңдерер идек һәм җирдән бәрәкәт иңдерер идек. Ягъни күктән иңгән яңгыр бәрәкәтле була. Җирдән чыккан мал бәрәкәтле була. Шул бүтән кешегә дәген җитә һәм кешеләр муллыкта һәм нигъмәттә булачаклар. Ләкин ике шарт: иман китерсәләр һәм тақва булсалар диде Аллаһ Тәгалә. Шулай ук кеше малын, балаларын бәрәкәтле булуын теләсә, дуга кылырга. Аллаһтан сорарга,
Чөнки Аллаһ Тәгалә бирә бәрәкәт, Аллаһ Тәгалә бирә ниғмәт. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәчеткә керде. Һәм анда күрде Абу Умама исемле сахабаны. Абу Умама радиллаһу анху мәчеттә утыра иде. Шуннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аннан сорады: "Я Абу Умама" диде. "Ник син намаз булмаган вакытта мәчеттә утырасың? Ни сәбәпле син мәчеттә утырасың?" дигәч, шуннан соң ул әйтте: "Я Расулулла" диде. "Борчулар, кайгылар, әҗәтләр мине басты" диде. Ягъни мин борчудан утырам. Нишләргә белмәү, шушы кайгылар мине өстенә авырлык булып басты дип әйтә. Шуннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйтә: "Я Абу Умама" ди. Әгәр дә иртә җитсә ди, һәм кич җитсә ди, ягъни иртә һәм кич әйт шушы сүзләрне: "Аллаһумма инни аъуҙу бика минал һамми вал ҳазан, ва аъуҙу бика минал аҗзи вал касал, ва минал җубни вал бухл, ва аъуҙу бика мин ғалабати д-дайни ва ҡаһри р-риҗал." Шушы дүрт сүзне әйт дип әйтә. "Я Раббым Аллаһ, мин сиңа сыйынамын кайгыдан, борчудан, кайгылардан, борчулардан сиңа сыгынамын. Я Раббым Аллаһ, мин ғаҗизлектән һәм ялкаулыктан сиңа сыгынамын. Я Раббым Аллаһ, мин куркудан һәм саранлыктан сиңа сыгынамын. Я Раббым Аллаһ, мин әҗәтнең басуыннан һәм шул әҗәт сәбәпле башкалар миңа өстен булуыннан сиңа сыгынамын" дип әйтергә куша. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дуганы өйрәтә. Иртә һәм кич әйтү. Күпме кешеләр хәзер әҗәттән борчыла, күпме кешеләрнең борчу кайгы баса. Менә Пәйгамбәребезнең киңәше һәм Абу Умама радиллаһу анху әйтә: "Мин шушы сүзләрне әйттем" ди, һәм Аллаһ Тәгалә миңа җиңеләйтте дип әйтә. Аллаһ Тәгалә шушы дуга сәбәпле, Аллаһка мөрәҗәгать итү сәбәпле Аллаһ Тәгалә минем эшләремне җиңеләйтте ди. Шуның өчен мусульман кеше авырлык килгәндә һәр вакытны Аллаһка ялварырга тиешле. Һәм Пәйгамбәрбез өйрәткән дугалар белән ялварса, әлбәттә генә ул хәерлерәк һәм яхшырак. Шулай ук кеше тормышына бәрәкәт китерә торган нәрсәләрдән ул да булса әтиянигә хөрмәт күрсәтү. Туганнар арасын, туганлык җипләрен ныгыту. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мен ахабба ан юбсата лаху фи ризқихи ва юнса лаху фи асари фальясил рахимах" диде. Кемдәгән кем тили, аның ризыгы мул булуын теләсә, һәм бәрәкәтле тормыш теләсә, озын гомер теләсә, истәлек, ягъни тормыш иткәндә аның изе калуын теләсә, туганлык җипләрен ныгытсын диде. Туганлык җипләренә әтияни хакы дагын керә. Ягъни әтияни, якыннар, туганнар белән яхшы мөнәсәбәттә булу, ул ризыкны мул итә. Ризыкка бәрәкәт бирә, һәм шулай ук синең тормышыңа да бәрәкәт бирә. Син бу дөньяда, син үлгәннән соң кабер генә калмый. Син үлгәннән соң синең изең калачак, синең балаларың калачак, синең гыйлемең калачак, синең файдалы эшләрең калачак. Шуңа күрә, әгәр дәген кеше бу тормышта, менә бу кешеләр белән яхшы мөнәсәбәт, ягъни туганнар белән яхшы мөнәсәбәт, син үлеп киткәч дәген туганнарың сине искә алачак. Син үлеп киткәч дә башкалар сине искә алачак. Ягъни шушы кешеләр белән яхшы мөнәсәбәт итү, ул дагын бәрәкәт китерә. Аннары шулай ук бәрәкәт китерә торган гамәлләрдән ул садака бирү. Садака бирү, чөнки Аллаһ Тәгаләнең законы. Син бирәсең икән, Аллаһ сиңа бирә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Әсмәгә әйтә: "Я Әсмә, анфиқи юнфиқиллаху алейк" диде. Раваху Муслим. Эй Әсмә диде. Әсмә исемле хатынга әйтә: "Син садака бирди." Хатын-кыз кәсеп итми бит инде. Хатын-кызга әйтә: "Син садака бирди. Аллаһ сиңа садака бирер" ди. Ягъни Аллаһ сиңа ризык бирер ди. Аллаһ сиңа үзенең ниғмәтен бирер ди. Шуңа күрә саран кеше ул нәсәгә өмет итә. Ягъни кеше юмарт булырга тиеш, кеше садака бирергә тиеш, аннары Аллаһ Тәгалә аңар бәрәкәт бирә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Көн сайын ике фәрештә төшә" диде. Һәм алар дуга кылалар, бирүчегә: "Я Раббым, арттырып бир", саранга: "Я Раббым, аның малын кимет" дип дуга кылып торалар. Шуңа күрә
Садақа бирү, юмарт булу, ул байлыкка, малга бәрәкәтен бирә. Әлбәттә, тормышының мул булуын теләгән кеше ялкау була алмый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сыгына иде ялкаулыктан, Абу Умамага өйрәткән хадистә дәген Пәйгамбәрбез гаҗизлектән һәм ялкаулыктан сыгынды. Шуның өчен мусульман кеше ялкау булмаска тиеш һәм үзенең балаларын дагын шул кәсепкә, һөнәргә тәрбияләп үстерергә тиеш була. Шул вакытта аның бәрәкәте булачак. Аннары Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Лау аннакум таваккалуна ала Аллаһи хакка таваккулih, ла разакакум кама ярзуку ат-тайр, тагду қимасан ва таруху битана." Раваху Ахмад. Әгәр дәген сез Аллаһка чын тәвәккәллек белән тәвәккәлләсәгез, сезне Аллаһ Тәгалә кушларны ризыкландырган шикелле ризыкландырыр диде. Аш килеш чыгып китә, иртә белән аш килеш чыгып китә, һәм тук тамак белән кайта диде. Тук килеш кайта диде. Ягъни Аллаһка тәвәккәлләү. Ләкин Аллаһка тәвәккәлләү ул тиг урында утыру түгел. Кышлар сәбәп кылып өчеп йөргән шикелле, мусульман кешедәге сәбәбен кылырга тиешле. Ризык юлының сәбәбен кылырга тиешле, кәсеп итәргә тиеш. Кәсеп итә икән, Аллаһ Тәгалә аңар ризык бирә. Шуның өчен, хөрмәтле дин кардәшләрем, әгәр дәген без шушы сәбәпләргә ихтибар итсәк, иншалла Аллаһ Тәгалә безнең байлыгыбызга, безнең малыбызга, безнең гаиләбезгә бәрәкәтен бирәчәк. Һәм иң зур бәрәкәт бирүнең сәбәбе ул да булса Аллаһка итагать итүчән булу, тақва бәндәләрдән булу. Шуңа күрә барчаларыбызны Аллаһ субханаһу ва тәгалә тақва бәндәләрдән кылса иде, үзенә тәвәккәлләүче бәндәләрдән кылса иде, аның әмерләрен үтәүчән, тыйганнардан тыелучы бәндәләрдән кылса иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагани ва iyyakum бima фихи минал аяти ва зикрил хаким. Aqulu ма тасмахун ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил муслимин фастагфируһу иннаху вал гафурur рахим.